Selam, biz bugün Uramda proyektin binada çürəşəkbiz. Şıpırtqını aytam, biz bugün dev opa abilarını sıraştıracakbız. Bizning portretlarda kimler suretlenganini aytib bera alsalar, onlarga superpriz. Nasıl deb işletmoqchi bo'lar? Sinab qaramoqchi bo'lar meni. Demak, biz Sanatmamiz. siz top turg'isiz hali. Biz sizga xat ko'rsatamiz portretlar, onda kim suretlanganini bilirga kerak bo'lacak. Surashdik. Ketdik. Haydi. Adil Qutuy bo'laga tegish. Eng tanilgan asari. Asari bolalar uchun yozilgan yolg'ishmasam. Hatırlamayman. Davom etamiz. Mana bu aboy kim ekan? Bu bizning hozir aytdim, bu bizning Abdulla Alishtiqov, Musa Jaltiqov tumani hozir. Butunsini sanab chiqasi tugul. Hozir unutdim. Bu yilmayudan qarab bulayında kim ekan? Tanib bular. Yo'q endi. Unutdim bugün. Unutdim. Atkaji. Bilmaysiz. Bilam. İsmi G'dan boshlanadi. Ha? G. Qozonda onun ismidagi Uramda Adil bor. Qutuy. Aydirsiz. Men biladim. Boshlab biz bu shibar jigit kim ismli ekan? Şatan bu shibar jigitni. Aya, nindi asar kela boshig'izga? Sog'indim, bek sog'indim. Seni tuğan yağım aya. Anday nesiri boraning. Kim ekan bu? Bilmayman. Tatarmi, rusmi? Ha? Tatarmi, rusmi? Bu Boshqa millat vakilimi? Tatardir deb o'ylayman. Tatarga o'xshagan ko'zlariga Qaysi qaraganda. jeri? Ko'zlariga qaraganda mana bu ko'zlari tatarcha haylakar ettirib chiqqan. Siz tatarlarni haylakar deysiz. Ayyo, tatar haylakarroq bo'larga tegdi. Bu Shavkat Bektemir qassagan. Aya, nindi? Ko'zlari Almandar bobayında o. Aha. Ay, bunun sen de endirmişten Almandar mı Shavkat ağa Bektemirov o'zi bit. Mana bu kim ekan? Shavkat abi Bektemirov şatan Almandar qart. Shota sizgina tugul, ul shul. Bunisi Musa Jalil ağa o'zi. Tanilgan asari. Ertangi tong nuridan uyandı, ramashqlar. Mana shundan boshlaygan. Jitib tursin ayir. Mana bunisi. Birer shigirin. İki yolun. Hozir jırlarım siz şıklık yüreğinde, ilkırında çeşek, atığız olsa sizde güç hem kuvvet, şu kadarda bulur. Cirde hakkınız mı? Şulayrak. Şulayrak ayir rahmet. Devam ederiz. Bunisi kim ekan? Deriz. Tanılgan asari. Bankrotman. Yok. Andida bar ayir. Bunisi G'aliyaskar ağa Kamal. Evet. Nindi asarini yoritasiz? No, masalan, har birimizga tanish birinchi teatrdan boshlanib ketadi. Umuman onun bilan tanishuv nelari, asarlari. Birinchi teatr bo'lsin. Siz qarshaq shunday mayli bugungina. Men qarshaq shunday. Yaxshi. Na bu G'aliyaskar aboy. Kamal, Nindi asari? birinchi teatr. Na bu mangaya tirlagan aboy. Bunisi mening do'stim. Qishoqlag'iz Bu Robert o'zi, Rabit Batulla o'zi, Rabit Batullaning malayi. ismi? Nurbek edi. So'nggi topqir qachon ko'rdingiz, aralashdingiz? So'nggi topqir biz onun bilan bunda meydanchig'ida, teatr meydanchig'ida men ondan intervyu olganim soqsoqtansan. Вообще шеп, гениальный спектакль qarorga keldik, haligi spektakl. Bek Batulla. Men Batulla malayı. Orqasına qarata narsa aytirsiz. Qay bir kishilar teskari so'z aytdilar. Shatmadilar. Qay bir hunar vakillari azrakkina qulonchiqroq bo'larga tegish, deyushi Bigrekda. Bigrekda Batulla azrak ipotaj bilan oldiruvchi malaylardan, shunga ko'ra men Anga kelishadi deb so'raysiz. Anga ipotaj uchun anga kelishi. Bunisi kim ekan? Qutlovlar ag'ayman, totar mikan bu, alla boshqa millat vakili Tatar mikan? tugul bu. Tatarga o'xshamagan bu. Yo'q. Rusqa da o'xshamagan hatto. Bu ingliz bo'larga tegish. Bu ingliz, source. Examine source. bu rus shoiri. Lekin aning qiyofati shunlabda kishisidan o'xshagan. Brodsky degan shoirni bilasizmi? Bilaman. Ismini bilasizmi? Yosif Brodsky deb bu bizning. Bunisi kim ekan? Bunisi hozir aytam. Tatar mikan bu? Yo'q, tatar tugul, boshqa bu- millat vakili Buni mikan? nega solgan? Avstriyasmi, nemismi? O'xshagan, Lekin bu hozir aytam. shoir bu tanilgan shoir, bek tanilgan. Robert Rojdeственский. Yo'q. Men unutdim. Brodsky. Ay, bu bizning Yosif Brodsky birer shi'irini bilasizmi? Bilam. İsmini bilmeyenini koyar şiir. Bilam şiirin. Yuza, qurab, yuza alsa derdim. Bunisi? Tanımayın.
әйтә алмыйм. Рус микән, татар микән, әллә башка чит ил вәкиле микән? Татар милләтеннән дип әйтә алмыйм. Бу шәхесне бер башка милләт кешеседер. Ә Бродский фамилиясе сезгә таныш? Таныш. Бу менә шул кеше белән Иосиф абый. Рәхмәт. Каралай. Не, нәшеп чыккан сугы бит инде. Юк, Яхут абзый кем икәнен белмим, тагын хәтерләмим. Әмма ни инде теге бурын шәрифләре һәм ни әзрәк кенә менә бу күзләренең аспарак чыгып тору, Симит халкына хас булган шалымнары бар. Шуңа күрә Сез мин милләтләрне яхшы айырасыз ахры, менә минем милләтем кем икәнен ничек уйлыйсыз? Симме? Әйе. Татар кая барасың инде Юк син? бит. Кем белән тагын башкортмы? Татарча сөйләшкән минем өчен бөтен кеше татар. Яхшы. Бусы инде булды. Сезнең коллега? Безнең коллега ютубта. Безнең коллега ютубта. Менә бу Burası Дудька. кеше кем икән? Юрка Дудька. Сез аның белән әшнәләрме әллә бик яратып сөйләшәсез? Аралашканыгыз бармы? Юк, кызганычка каршы юк, ләкин мәсәләр язганым бар минем аңа. Җавап бирмәде. Җавап бирмәде димәк. Яхшы. Тем булсын. Менә бу кем икән бу җегет? Бума, бу беләсезме? Бу үзен журналист дип санаучы, әмма журналистка хас булмаганча, теге сезнең соңгы вакытта әкәләегез белән кайчан уйнадыгыз дигән сораулар биреп, әйе, эпатажга кырылган, теге Дуд дигән бер рыздалбай була бусы. Ошатмыйсыз аны, яратмыйсыз. Мин аны яратырга мөмкин түгел. Чөнки булар журналистиканы үзләренең ниләре белән алмаштырып, әйеме, булар уйлыйлар, менә шушының белән шушы дөрес дип, әйеме. Һәм алар үтерәләр безнең чын журналистиканы. Бу кешеләр юк мондай журналистика, бу ни түгел. Әйе, Дуд дигән ни бу? Дошманыңны теге йөзеннән танып белергә кирәк. Рәхмәт. Фәнис абый Яруллин. Нинди әсәрен яратып укыйсыз? Шигырьләрен. Фәнис абый Яруллин. Фәнис абыйның тормыш иптәшенең исеме? Нурсия апа. Әйе. Фәнис абыйның кичәсен алып барганым бар. Сез Нурсия апаны белгән сирәк кешеләрнең берсе булдыгыз. Менә бу абый. Фәнис абый, әйе, бусы Яруллин. Bizning bilan do'stlik marhum bilan zamonida ия. Монсы кем икән? Безнең кияү була инде безнең. Ник сезнең кияү әле ул? Ну, Татарстан кияүе. Татар кияүе дип әйтегез инде. Ишалның татар кызын алды бит инде. Алайча шундый сорау, хатыны кем исемле? Инҗилә памы. Анысын да беләсез, кем булып эшләгәнен дә беләсездер әле Бу бәлки. эшләгән әйтә алмыйм. Менә бу кем икән? Миңа Фәнис абыйны күрсәтегезләр яңадан. Күрәсегез килмиме бу кешене? Юк, нишләп күрәсе килә, ул бит яшьләр өчен нормаль бик тә шәхс. Минем өчен дә нормаль шәхс. Радик Юльякшин үзе Саша Грейның никәш. Юк. Радик Грей. Безнең менә Элвин Грейга бүген бик күп теләкләр килгән, сез нинди теләкләр идегез, Элвин? Бәхетле бул, дустым. Яхшы, рәхмәт. Менә бу җырга авызның кем икәнен белмәсәгез. Иптәш инде бу безнең. Радикны беләбез, шаян. Бу җырга авызында яратмыйсыздыр дип уйлыйм мин. Моны яратып, ничек дип әйтим? Моны яратам яки яратмыйм дию өчен, әйеме, аны танырга кирәк, әйеме. Танымыйсыз. Мин аны юк, таныйм. Мин аның Радик Юльякшин үзен Элвин Грей дип йөргән Радик Юльякшин икәнен беләм, әмма бу бик зыянлы кеше дип саныйм мин моны. Гомумән эстрада өчен һәм татар сәнгате өчен. Менә шул Элвин Грейлашып йөри башлаганнан соң, әйеме, беләсезме, сәхнәдән ничә шундый исем үзгәрткән, затсыз, исемсез, милләтсез ниләр барлыкка килде. Шуңа күрә мин бу кеше турында фикеремне әйттем. Ул инде бөтен җирдә чыкты. Бу милләт өчен куркыныч кеше. Менә хәзер ярый инде, эстрада может китеп тә барыр, бәлки китеп барыр, чөнки ул хәзер бит инде Башкортстан башлыгы Ради Хабировның киңәшчесе. Мин ул хакта тагын үз сүземне әйттем. Ради Хабировка бу малайны киңәшче итеп алырга, алмаска киңәш бирердәй берәр киңәшче табылмады микән дидем. Бәлки ул аны адашы булган өчен алгандыр. Ничек уйлыйсыз? Тегесе бит Ради, монысы Радик. Тегесе ни Менделеев таблицасындагы зарарлы элемент, монысы шуңа К хәрефе кушылганы. К хәрефеннән нәрсә башлаганын беләсең. Искиткеч, рәхмәт. Бу кем? Бу Антон Павлович Чехов булырга тиеш. Дөрес. Чехов бит инде, Антоша Чехонте. Әйдәгез комментуйте. Антон Павлович Чехов, бала чактан Чехонте дип йөрттеләр. Антоша Чехонте, бала чактан мәктәптә. Аны шулай йөрткәннәр. Аның кушаматы Чехонте булган. Антон Павлович Чехов. Менә бу абый кем икән? Бу теге безнең Антон Павлович Чехов дип карап торам мин аны. Әйе. Мәсәгез, әйеме? Әйе, ну, әсәрләре кирәкме? Бер нәрсә дә кирәкми миңа сездән. Миңа сездән бер дә кирәкми. Бу Миннуллина. Исеме?
Күктә. Күктә. Yıldız. Әйе. Менә бу ханым туташ. Мен аны білем битінде, сіз битінде матамағызың башқұрына. Йолдыз Миңнуллина, ол вообще искиткіш шәп. Һәм менә бу кешене Yıldız Minul bilan biz o'qidik birga. Ol bir sinf tuban o'qidi. Biz bir gimnaziyadan, ikkinchi gimnaziyada bilim oldi Yıldız. Endi birinchi klassdan ekstraordinar fikr yurituvchi shaxs ekanligi endi aniq ko'rinib turadi. U umuman yoshdoshlarini ham umuman o'quvchilardan gimnaziyadan bek ayrilib turadi. Endi keyin ravishundan mana ул endi butunlay boshqa kishi. Shunga ko'ra аңа endi ул теге ул шулай булган, хәзер шулай булган, әмма кичкенәдән менә шул үскән, формалашкан шәхес. Рәхмәт. Абдулла Тукай. Нинди әсәре башлый? Зәйтүнә дип әйтә. Мәхәббәт ярын әйтсәк инде. Менә бу. Ну, монысын мен яратам, осы шәп буны. Ниһаять Искәндәр абый яраткан кешеләр дә табылды. Илди? Ни өчен алай? Йылдыз. Минем кичкенә кызым, минем кичкенә түгел инде. Зур кызым хәзер инде. Йылдыз дип әйтә алмый иде. Шуңа күрә үзенең теге исемен син кем дигәч Илди диде. Шуңа күрә Илди, Йылдыз. Bu benim yaktaşım de. Кем инде бу? Anisi bilen bir avuldan. Abdullah Tugay. Әйе. Монсы кем икән? Апош кішкене, апош Ғабдол Тоқай. Менә бу абыйны белмисездер дип уйлыйм. Әйе, мин дә шулай дип уйлыйм. Чөнки бу бәхәсле диләр. Монысы кайберәүләр әйтәләр, моны Тукай диләр. Кайберәүләр бу Тукай үзе түгел диләр. Бу ниндидер, ни диләр. Әйеме? Шуңа күрә без без моны Тукайның теге ничек дип әйтик, академический портрет итеп кабул итәбез инде. Шуңа күрә. Nasıl ingi bizim yakini Укыдыгызмы танылган әсәрен? Züleyha Güzer'in aşağı tanıştım, filmin karadım tolusunca. Ничек сезнең шады? Film uşamadı. Менә бу ханым кем икән? Yakina Züleyha Güzer'in Oşa romanının avtoru hem Gitmayın. Менә бу ханымны танырсызмы икән? Бу ханымны мин бик теге нәрсә дип әйтим? Мин бу ханымны аңламыйм. Әйеме? Бу ханымны бик каты күтәрделәр. Мин дә язучы, ул да язучы дип карыйм инде, әйеме? Мин аның әсәрен укып чыктым. Урысчасында укып чыктым. Мин аның Зөлейхасын, әйеме? Һәм мин нәрсә дип әйтә алам? Бу ханым турында. Бу ханым яхшы язучы түгел. Бу зур китапны алды, тагын ниндидер премиялар алды, әйеме? Һәм ул милләтләр турында яза, икенчедә Детимайны язды, ул немецлар, Идел буе немецлары турында язды, әйеме? Шуңа күрә бу ханым кемгә хезмәт иткәнен мин аңламыйм. Зөлейха әсәре ул безнең сакральный исем Зөлейха, әйеме? Йосиф Зөлейхадан килә ул татар өчен. Ул килә, аннан соң безнең инде Гаяз Исхакый Зөлейхасыннан килә, әйеме? Ул сакральный исемне алып, әзрәк шуны пышратты дип әйтик, әйеме? Шуңа күрә бу ханым турында, бу Гүзәл Яхина турында мин яхшы фикер әйтә алмыйм, язучы буларак та ул яхшы түгел. Кем булды инде? Бу Гүзәл Яхина булды бу. Аха, рәхмәт. Менә бу апа кем икән? Татармы, русмы? Татар. Татар. Tanımıysız. O yaz aylarında dünyanı şoklatıp aldı özünün bir əsəri bilən. Рәсімләре біле ме? Əsəri bilən. Resim түгел. Мен тегіне башқұртлар режиссерлары, башқұрт рәссамы бар еді, теге башқұрттардың сүрәтіне. Әмнә Яхина фамилиясы белән сәсен. Айы, не, Зөлейха Күзләрін очень зинхарысын. Исеме? Бу ханымның. Гүзәл Яхина. Дөрес. Монсын әйттегез. Гадел Кутай. Күп кенә җавапларга, сорауларга җавап булмады, суперприз булмый, гафу итегез. Кайсыларына җавап бирә алмадым? Бик күбенә. Танымадыгыз инде, Тукайның кая туганын да белмәдегез. Тукай, юк, алай түгел. Просто мин сез шкафелский бик. Гафу. Сау. Сораштыру тамам. Тану өчен иң котлаулы шәхес ул Иосиф Бродский булды. Һәм инде безнең өчен дә бу бик яхшы. Аны танымагач суперпризларның да күбесе үзебездә калды. Хәзер ашыйбыз.